Фирдүс брат, чын мәгънәсендә менә сиңа шушындый бер успокоительный японский мендәр. Син кайчан тынычланасың? Синең арттан куа-куа бөтен татар артистлары бии башладылар, концертларын арттыра башладылар. Хәл җитми уже, слушай, без бит пенсиягә табан барабыз. Бераз гына тынычлан инде, Фирдүс. Бу, конечно, әйбәт мендәр, әйбәт. Только гырласаң сикерә башлый, шул гына. Брат, гастрольгә җөрет. Фирдүс Тимаевский. Эх! Фирдүс брат, чын мәгънәсендә сиңа рәхмәт әйтәсе килә. Чыннан да мин Фирдүсне беренче тапкыр беләсеңме кайда күрдек без? Без Нурлатка бардык 2008 ел ялгышмасам. Фирдүс матур гына баянны тотып, Кара миләш дигән бер җырны җырлап, шунда күңелгә кереп калган, мин күреп калдым. Шуннан соң ел ярымнан соң мин әйтәм, менә ел ярым шушыны истән чыгармыйча, безнең концертка алып баручы кирәк булгач, искә төшеп, Фирдүскә шалтыратып, Фирдүс, киләсеңме безгә дигәч, Фирдүс безгә килде. 2 ел буена ул бездә алып баручы булып эшләде. Әле алып баручы булып эшләү дәверендә, дуслар, ут куючы режиссер булып та эшләргә өлгерде. Машина астына кереп китеп, автобуслар да ремонтлап чыкты. Чын бар, бар яктан да килгән. Ә, сиңа зур рәхмәт. Син безнең белән күрдең инде күрмәгәнеңне. Әй бит, әле феннар тотып, машинаның теге лобовойларын да обдувать итеп йөрдең. Нәрсә генә булмады, бергә күрдек. Шуңа күрә чын мәгънәсендә менә дигән ир-егет, сиңа уңышлар. Матур гастрольләр, концертлар, искиткеч тамашачы. Рәхмәт, брат! Дуслар, татар эстрадасы киң, ләкин шуны гына әйтәсем килә. Фирдүс ир егетләр арасында, җырчылар арасында номер один безнең. Һәм шулай булып калсын да. Без аны яратабыз, ул үзебезнеке, гади, чын үзебезнең Тямаебыз. Яратабыз сине, Фирдүс. Уңышлар сиңа! Кстати, бөтен кеше уйлагандыр инде, 21-ннән 26-сына хәтле Уникс табыларның концерты була, шуңа кергәннәр әйтергә дип. Аны әйтергә дип кермәгән идек, дуслар. Честное слово әйтәм. Просто Фирдүсне яратып, сезне яратып бүген бүген сезне күрергә дип кердек. Рәхмәт, Фирдүс, уңышлар сиңа!